Selam hürmetli qarşılar hem tınlauşlar biz sizni гадәттәгечә Kamal. FM Fikir meydаны ниндидер усаллар килгәннәр бүген Гадел Райхан хәлләрегез нәрсә булды сезгә? Юк, сез нигә безнең битлекләргә игътибар итмисез? Артист кеше маскасыз яши алмый инде ул. Алтын битлек булса бигрәк тәймен. Яр нәрсәсенә кагаздан ясалган аю, юлбарыс, сез берәр бакчадан качтыгыз белә балаларга иртәнге бәйрәм оештырып. Bu da siz bugün şul hayvanlar obrazında gına bulasiz. Yarar aydagiz, rahim aydagiz. Hadil sinde qol bizde ayda salg'iz bitliklaringizni. Үз шын yüzüңізді күрсәтегіз бізді тыңлаушы тамашашыларымызға. Сіз юлбарыс белән аю булган әкиятләрне беләсезме? Білеміз алар бик күп бит. Аю инде ул безнең. Аю белән юлбарыс. Аю белән юлбарыс. Сез кичкенә вакыттан инде әкиятләр укырга ярата идегез. Бәлки тыңларга. Бина беләсеңме, бер кар дигәннән истә. Мин менә шулай элек хәтерлисеңме теге рәшәткәләрдән ясалган алюминнән артлы шаналар бар иде. Менә шундый арты бар иде, хәтерлисеңме? Мин анда йөрдем. Менә шулай дип кырып утырталар син анда кырып утырасың да. Анда шапка киеп. Менә теге Кстати, юлбарыс шапкасы бәйләнә тора. Хәтерлисеңме, булай итеп кулагыча да ике резинкасы бар. Шул өстәл башка соктырып куялар иде резинкасын. Шулай итеп бар. Миңа әни гел нине теге колодецка төшеп китә бит. Менә шуны сөйлиде. Ул баксаң Хисса Юсуфка нигезләнгән Отсылка. менә шул әкият булган икән. Һәм Әбу Гали Синаны сөйлиде гел. Бакчага барганда һәм кайтканда. Ул вакытта машиналар җыяу бары, шыгыр. Җыяу кайтыш. Сагынып сөйләргә генә калды инде. Ми балалар, белмисез сез аның рәхәтләрен. Моның бурынгын ачык, салкын. Андагы карлар, менә авылдагы капкаларны хәтерлисезме? Капканы өеп китә кар. Сез кая инде авыл тормышын белсенсез. Синең нинди? Синең авылың бармы? Берәр авыл кайда тора? Мин әниләр бит Теләши районыннан. Тулаймыни? Нырсы, мин кичкенә чактан авылда бул үстем. Менә ул өстәлгә сукма дип безнең операторын күп бәйләп куялы кулларын. Яки кисәңә тыкта чыгарма. Шулда авылда сиңа әкиятләр сөйлиделәрме соң? Менә шул кышлы карны хәтерлисеңме анда тагы? Менә ике сорау сиңа бер юлы. Так, хәтерлим. Битте. Хәтерлим шулай гына мин. Ну, күп идеме? Окоп ясыйдыгызмы кар астыннан? Окоплар ясыйдырык, Таулар- таулардан төшәдерик, кар бик күбеге. Менә бит. Интегеп тауга менәдерик. Ләтшүрәх. Шул рәхәт. Тимер аякта шуа идегезме? Мин мәсәлән шуа белмим тимер аякта. Яра, әйдә, менә кышны ни өчен яратасың? Менә бөтен кыш белән бәйле нәрсәләр эшләп булган санап үтәл. Син нәрсәләрне эшли беләсең кыш көне? Карбаба ясый беләсеңме? Ясый беләм. Әйдә аңа билет сорау. Син Карбаба ясый беләсеңме? Икенче сорау сине. Син чол. Әйдәгез. Ясый беләм диде. Карбаба ясый беләсеңме? Ясый беләм. Тимер аякта шуа беләсезме? Шуа беләм. Җепшек карны юмарлап атышлый уйный беләсеңме? Гел уйныйдык. Хәзердә минус 30-да җәйге куртка белән йөри аласыңмы? ой, юк, анысы юк. Күп казыганың бармы карда? Бар. Тау шаңгысы белән шуа беләсеңме? Нәрсә нинди? Тау шаңгысы белән. Телеңне тидергәнең бармы теге бозлы нигә? Бармы? Бер тапкыр итеп караган бар. Менә мин сезгә бер тарих сөйләп үтәм. 2006 ел идем, ялгышмасам, Мәскәү шәһәрендә гастроль. Катты бүләрлек суык. Гыйнвар айы. Яңа елдан соң менә шул искечә яңа ел бәйрәмнәреннән соң безнең автобус бар иде. Аның йөртүчесе вакытта мәрхүм Марат ялгышмасам. Менә шул автобусның печкасы жылытып өлгерми. 9 көн буе, 10 көн буе автобус сүнмәде. Чөнки бер тапкыр сүндерде, катып калды соляркасы. Кабыз бу кичкә менә соляр каткан соляркасы җебетеп, һәм автобус 10 көн буе эшләп торды. Уйлап карагыз. Бер туктаусыз сүнмичә. Тәрәзәләр каткан, аны җебетеп булмый, печка өлгерми җебетеп. Шул хәл шул. Менә шул хәл бер тишек кенә кырып җөреп гел, берәү кырып тора, йөртүченең менә шундый истәлекле Күргәнсез икән. Кайда ул салкыннар? Син әле ул вакытта ничә 3нче класста укыдыңмы? 2006-дамы? Әйе. Шул тирәдә әйтәм мин. 3нче класста. Менә мин санап чыгарам сирас. Әкиятләр турында сөйләшик. Менә бит инде сөйләшеп утырабыз. Синең яраткан әкиятең әйдә. Син нинди хайваннар уйнап өлгердең әле? Мин Һәм нинди әкият яратасың? Уйнамадым мин. Әле уйнаган юк бугай хайваннар. Кар кызы булдың бит инде. У хайванмы ни? Дөрес.
Мен яңа ел бәйрәме дигәч, бөтен персонажны хайван дим. Әй, коркызын уйнадым. Минем яраткан әкиятем ул Уги кыз әкияте. Анда миңа ошыйды. Менә теге кызга әйтә. Анда ике кыз бит инде, берсе Уги кыз, берсе теге Әшәкерәк кызны әбил. Әшәке түгел, аны тәрбияләкмәгән, шуңа теге. Тәрбияләмәгән. Избалованный дип әйтәләр инде. Теге әби ничек дип әйтә, шулай эшли теге сабы белән шаптый бит аркасын, сабы белән шаба. Теге Уги кыз әкрен генә Дөрес итеп шаба. Аннары соңыннан бик аянч хәл була. Анда берсен елан булып бетерәм соңаның бер кызны. Кайсын, хәтерлисеңме? Тәрбиясезен. Дөрес. Димәк, бу әкияттәге мәсьәлнең нигезе, мәгънәсе Тәрбияле булып калырга кирәк. Ишеттеңме, Гадел? Менә мин дә тәрбияле булып утырам. Мин дә шәй биткән икән, син икән. Аннары икенче мин яраткан әкият ул Гөлчәчәк дигән әкият. Әйе, каша ары шаба Гөлчәчәк, бире шаба Гөлчәчәк. Коткар дибәйм урман бу. Теге соры бүре куада тота, тырный улаем дип. Аңа һәр вакыт юлында әйбәт әйберләр, әйбәт кешеләр ярдәм итеп тора. Инде өйгә кайтып җиттем дигәндә генә бер сыерчык аның чәч бөртеген алып, өйләренә алып кайтып, думбрада кыл иттереп уйный һәм шунда Гөлчәчәк җырлап Гөлчәчәкнең бер төк чәче аңлата хәлен. Юлын аннары аны килеп коткаралар инде. Бик матур әкият. Мен Кәҗә белән Сарыкны укыган. Русларда да әкият Кәҗә бик күп. белән Сарык дигәннән анда бит менә безнең спектакль бар. Кәҗә белән Сарык әкияте. Анда бит Шүрәле дигән персонаж да бар. Ә безнең киләчәк спектакль. Кәҗә белән Сарыкта Шүрәле юк. Бар. Бармы? Аны бит Райлабый уйный безнең. Ул Шүрәле. Мин аны бабай дип ишетә калдырган. Шүрәле дә, бабай да. Бүген кунакларны син чакырдың, без Бүген белмибез. кунакларны мин чакырдым. Мин әкиятләрне бик яратканга күрә, сезне дә менә безнең булачак киләсе спектаклебез белән таныштырырга дип анда уйнаучы кешеләрне дә чакырдым. Куючы һәм уйнаучы. Безнең менә бүген режиссер һәм актер бездә кунакта. Әйтимме исемнәрен? Әйтинде, кергәнче әйт, без белеп торыйк. Безнең Илдус абый Габдрахманов белән Искәндәр Низамиев бүген кунакта булачаклар. Ә менә алар үзләре дә килеп керә. Рәхим итегез кунакларыбыз. Һәм ниһаять кунакларыбызны каршылыйк ул Татарстанның халык артисты, Камал театры артисты, Россия Федерациясының кемнәр әле? МВД, десантниклар, ВДВ. ВДВның нәрсәсе әле медале? Железный крест. Ул нәрсә аңлата әле? Шундый мактаулы билгесе бар инде. Бар. ВДВның железный крест медале иясе Сәлимә апаның ире Илдус абыйыбыз Габдрахманов һәм театрыбыз яшь артисты Искәндәр Низамиев. Молодцы, беләләр. Менә Гадел бик хәзерләнде Илдус абый Шүрәле дигәннән. Аның сиңа әйтә сүзе һәм сорау бар. Гадел, рәхим ит. Менә дәшмим. Булды. Ярар, мин әзерләп килдем. Сорау бирим әле. Илдус абый. Менә хәзерге заман яшьләре белән эшләүе ничегрәк? Заманча. Заманча. Әйе. Аерылып торамысың сезнең? Ул һәр вакыт аерыла, һәр вакыт яшьләр каядыр ымтыла, тырыша эшләргә, маташалар. Бездә алар кебек яшь вакытта шулай ук ымтылдык, чаптык, ыжгырып эшләргә тырыштык. Менә иң мөһиме шул, ашыгыралармы? Ашгыралар, Аллага шөкер, Ашыгыралар. Утлар чыгамы? Чыга. Шүрәле ничегрәк булырга тиеш? Гомумән менә шул Шүрәле персонажы, аның менә тылсымын ничек тасвирлар идең син, Илдус абый? Ул бик катлаулы персонаж. Аны төрле яктан тасвирларга кирәк минемчә. Чөнки Шүрәле ул гади гына түгел бит инде. Ул төрлечә. Минем Курчак театрында да Шүрәле үзенчә, Камал театрындагы да Шүрәле үзенчә. Хәзерге яңа куела торган спектакльдәге Шүрәле дә бөтенләй башкача дип. Тукай язганча кот ошарлык әллә нинди нәрсә бу түгелме? Юк. Киресенчә, яратырлык буламы Шүрәле? Әйе, бик яратырлык. Минемчә аны яратачаклар. Ну, менә карагыз, Искәндәр Шимәрчек. Кот ошарлык әллә нинди нәрсә бу түгел бит инде. Әле анардан оларак Илнур Закиров алар икәү бер рольдә. Шуңа күрә алар Искәндәр икесе дә яшьләр.
Матур, не бар? Яшьләр дип инде тегесе 40-ны узган. Ну, 40-ны узган яр. Әле ул 40, ул беләсеңме, гел яшьләр, менә миңа гел әйтәләр, гел шулай яшь булып калды. Илдус абый, Гафит өстәлгә сугырга ярамый. Ай, гафу. Миңа Без куйганнар өчен әйткән. будай былай куй. Аннары тынычланып. Я. Чөнки әнә теге тәрзә артында Азат әйтте инде. Бай тур колакка суккан кебек ди. Искәндәр, шулай. менә синең өчен Шүрәле роле ничегрәк, менә үзеңә ничек эшләргә, ничек син роль өстендә эшлисең, шунысы кызык. Марпех шүрәлесе була. Марпех шүрәлесе, белмим. Ну, ул ВДВ шүрәлесеннән айрыладыр инде. Шулай ул. Кыскача менә сюжет без тамашачыларны кызыксындырып алыр өчен, чөнки премьера безнең 25 декабрь көне. һәм көнне 3 мәртәбә бит җама. 3 мәртәбә 26-сы. Яңа елга кадәр инде. көн сайын. Көн Һәм сайын. яңа ел бәйрәмнәрендә рәхим итегез безнең театрыбызның универсаль залына Шүрәлене көттегезме дигән өр-яңа премьерага автор Резида Гобаева Зайниева, ә сәхнәгә куючы режиссерларыбыз безнең яраткан Татарстан халык артисты Илдус абый Габдрахманов һәм аның тормыш иптәше театрыбызның баш балетмейстеры Сәлимә Әминова. Айда синнән кыскача сюжет кызык итеп менә Кызык итеп. менә максат шундаймы, артистларга максат бирәләр бит, әйме? Аны инде задача дип әйтәләр. Син менә шушы 1-2 җөмләң белән спектакльгә авыз суларын агызып кешеләр барабыз диярлек булыр. Шүрәлне көттек дип әйтсеннәр. Шүрәле көттегезме дигән исемендә үк бит инде, аның бит инде, димәк, ниндидер шул әйтик инде возрождение бит инде ул. Һәм менә Тукайның поэмасыннан соң ул бит инде менә безгә кызык, Шүрәле белән нәрсә булды? Кулын кыстырганнан соң. Кулын кыстырды. Ул шунда калды. Шунда калды. Һәм менә ничектер шундый сюжет килеп чыкты. Безнең менә авторыбыз Резида апа язган. Һәм минемчә бик кызыклы. Ул менә ул үпкәләгәнме ул бөтен дөньяга, менә ничек, һәм ул аның нәрсә кризисмы ул, менә һәм шундый фантазия белән без менә ничектер вот Илдус абыйлар белән, Сәлимә апа. Димәгәндә тагын шүрәлеләр булырга тиеш. Аның бит янына киләләр. Нәрсә булды, нәрсә? Эй, ахмак, кысканга былтыр кычкыралармы быел дип көләләр бит аның үзеннән һаман азат та әйтмиләр. Шуңа үпкәлиме ул, юкмы ул? Депрессиягә китә. Депрессиягә китәме ул? Менә тамашачыларыбыз килеп карасыннар инде. Тукайның бармакларын кыстырган Шүрәленең алдагы тормышы дияргә була. Әйе. Кызык. Нәрсәләр, нинди хайваннар белән очраша инде булында? Анда бик күп хайваннар Чөнки булачак. әкият Бөтен бит урман хайвансыз җәнлекләре, хәтта су аналары да барысы да булачак. Илдус абый, Албастылар да, диюп Илдус абый, әргиләр. Гафит, менә син үзең нинди хайван? Нарны үзем- уйнадың. Мин үзем сарык елында туган. Йо, театрда, гомумән менә. Син шактый гына ялгышмасам, булды, әйтәм бит. 89-да Юк, кайтасың. 90-да мин кайттым. 90-да яңа бинага син Татарстан бирде. Ул чакта ул яңа бина булып бара. Әйе. 86-да ачылып, 87-дә. Ул вакытта да ук шулай ук бездә экскурсиялар барадыр театрда. Хәзерге заманда Традиция булар. яңа театрда кебек ул вакытта Луарап алып барадыр ян. Хәзер да алып бара инде ул. Шулай да син дә алып барасың түгелме? Сез барыгыздан. Хәзерге безнең экскурсия үткәрүчеләр. Шактый. Шуннан бирле мин ул хайваннарны уйнаганмындыр. Синең дә бит юбилей котлыйм әле. Нәрсә белән? 35 ел театрда бит син. Шулай, рәхмәт. Андагы хайвандар минем кем генә булмады. Кәҗә дә, сарык та, Шүрәле дә. Шактый инде. Истә калганнар шулар. Истә калганнар шулар. Чөнки без Акбайда, Акбайның Бүре берничәсе булса, бүре баласы бүре. булып та, бүре баласы булып та, бүре шикелләр. Төрле шундый хайваннарны уйнап чыктык. Хәтта бер тапкыр кара шикмәндә миңа теге 5-ны да уйнарга килде. Сарыкны да уйнарга килде. Искәндәр синең стажда нинди бармы андый хайваннар? Карифта эшләгәндә булдымы? Эт. Менә Эт кенә. үсеш. Әлегә эт кенә. Эттән Шүрәлегә бу зур үсеш. Бер адам. Әзерлек нинди? Менә анда ялгышмасам бик күп трюклар, биюләр булырга тиеш. Шүрәле безнең флаг ясыймы алар өчен? Бу спектакльдә Карарбыз. Әле бит эш бара. Спектакль өстеннән эш бара. Анда менә ярты сәгатьтән артык кына җырлар. Җырның Тулай. Хронометражы ярты сәгатьтән артык. Шүрәленең җыры бармы? FM булгач без фикер мәйданы гына түгел, Әлбәттә. FM без радио дип булып та барабыз. Әйдә рәхим ит берәр куплетны. Шүрәле дип шүрлиләр дә качалар ерак. Берәүнең дә үткәне юк, хәлемне сора.
Мин дөньяның серен инде күптән аңладым. Җирдә миңа газиз булган берни калмады. Шундай лирик шүрәләй мәзрәк. Әле андан Әйдә кульминацияда. Я калдыр. Тамашачы килеп үзе карар тыңласын. Бу сер булып калсын. Суаналарда алар бүтүнсү бар инде. Бар. Гомумән кешеләр бармы бу спектакльдә? Бар әлбәттә кешеләр. Соң бит инде монда Кеше белән менә күрсәм әйтәс шүрәле. килмәхә сырын саклап каласы килә. Әлбәттә кеше була. Сюжеты кызык аның. Кеше дә бар, егет тә кыз да бар. Димәк, мәхәббәт. Мәхәббәт тә бар, барысы да бар. Син сагынып Урман эшләрендә дә урман каен белән карама. Янам синең утыларында, ниләр табыйм дәвага. Янам синең утыларында, ниләр табыйм дәвага. Шүрәлләр җыры булды бу. Бу инде Җанкисәк кәем спектакле, аның да быел 30 еллык юбилей бит. Ул бит 95-нче елда чыкты. Юбилейлар сезоны театрыбызга 120 ел, 120-нче сезон. Илдус абый 35 ел эшли. Безнең инде Зәңгәр шәл спектакленә 100 ел. Салих Сайдашевка менә декабрь башында 125 ел булды. Искәндәрнең дә юбилей 1-нче ел эшли. Беренче сезон. Һәм безнең инде якынлашып килүче матур датабыз ул театрның туган көне 20 декабрь. Менә шул уңайдан котлау сүзләрегезне, үзегезнең шәхси теләкләрегезне җиткерегездә, ачуланмасагыз без сезнең белән саубулашып сезне репетициягә озатабыз. Чөнки көне-төне репетициядә инде чыгарып өлгергә кирәк спектакльне. Кабатлап әйтәбез, безнең яшь тамашачыларыбыз нәниләр өчен генә түгел, хәтта аларның әти-әниләре белән бергә 25 декабрьдән алып яңа ел бәйрәме уңаеннан һәм яңа ел бәйрәмнәрендә гыйнварның 1-нче 10 көнлегендә көн саен икешәр мәртәбә универсаль залда шүрәлене көттегезме дигән әкияти блокбастер булачак. Иншалла, бирсен Ходай. Рәхмәт җылы сүзләреңә. Әлбәттә, театрның туган көне белән барыгызны котлыйбыз. Барыбызга да сәламәтлек, саулык, иң мөһиме күбрәк рольләр. Актер ул рольсез яши алмый. Аңа рольләр булсын. Театрдамы ул, кинодамы ул, Амин. Күбрәк рольләр. Тегезме? Кем нәрсә теле амин диделәр иң теләүчеләр. Теләгез яшьләр. Чөнки театрның рәхәте, уйнауның рәхәте ул яшь чакта. Яшь чакта бөтенсендә уйнап каласы килә, уйныйсы килә. Чөнки аңа кире әйләнеп кайтып булмый ди. 60 тула бит киләсе ел. Юк әле. 2 ел бар. Гафу бу тагын 66-нчы ел дип истәгә 67 бит әле 67. Гафу иртә калды. Әле һаман да кулда йөри, шпагатка утыра кирәк булса, сальто ясый, күз тимәсен. Илдус абый, рәхмәт сиңа. Юктагы да сиңа ВДВ медале бирмәгәннәр. Искәндәр сиңа уңышлар. Рәүзегезгә рәхмәт. Ни җын, ни каурый, премьера уңышлы булсын. Без туган көннәрен барлык. Әйдәгез бергәләшеп котлыйк менә. Шакурова Айгөлнең туган көне уйныймы спектакльдә? Уни. Ничәсен туган көне? 21 декабрьдә. 21. Аның бик матур роль, шуны, җыры да матур. Үзе кебек. Үзе кебек. Үзе дә бар, җыры да бар. Әйе. Һәм уланда нинди Биюе дә бар. Ул суанас. суанасы. Һәм әле безнең хөрмәтле грим цехының Җитәкчесе. Париклар күп тегеләме? Аның туган көне 15 Тегелә. декабрь көнендә. Хәтта мөгезләр дә тегелә. Рәшидә апаныңмы әйтәсез? 15 декабрьдә инде. Әйе, Ни бары аңа 17 яшь тула икән. Субханалла, паспорт алырга да вакыт җиткән. Әсхәт абыйны котлыйбыз, Рәшидә апаның туган көне белән. Белән. Рәшидә апага иң мөһиме сәламәтлек. Ул чынлап та шуның кадәр итәгатьле, матур, мөлаим, бик әйбәт гримерыбыз. Ул һәр вакыт ярдәмчел шундый. Һәр вакыт шундый матур париклар ясый. Әйе, менә хәтта
маска ясарлык дәрәҗәгә җитәргә мөмкин ул. Шул шәшләре белән дә. Рольләр күбрәк булсын дип амин амин дип утырыгыз. Менә без сезгә маска белән китәбез. Чөнки артист маскасыз яши алмый икән. Илдус абый, Ләкин маска эчендә дә мондый гына юлбарыс булырга тиеш түгел. спектакльләрдә артистларын танып булачакмы? Кара булай сөйләшәсе калган икән баштан. Бәлки булай ветрәк булгандыр. Кысып куй арттан тутып торый. Күзеңә төшер. Менә бит. Менә безнең кунакларыбыз Юлбарыс белән Аю. Рәхмәт сезгә Юлбарыс. Рәхмәт сиңа Аю. 13 декабрьдә синең көнең иде Аю. Онытма шуны, яме. FM. Фикер мәйданы. Гадел, Аюлар быел ничек кышын йокларлар икән, чөнки кар юк дип борчыла. Шундый кызык аралаштык. Менә хәтта Менә кунакларыбыз бик әйбәт булды безнең. Безнең битлекләребезнең дә кирәге чыкты. Җәмәгать, без бит онытканбыз. Атналык афиша турында. Гадел, башла. Bir. Әйтәм. Мин берәүгәмни ул? Миндә юк. Әйдә, үзең белән укып чыгам, монда аз. Ник дигәндә, чөнки зур зал безнең әзерләнә. Нобель премиясе лауреаты Архан Памукның Сафлык музей романы буенча куелган спектакльгә 20-21 декабрьдә зур залда рәхим итегез әлеге спектакльдә, чөнки шуңа күрә әлегә әзерлек бара һәм зур залда безнең спектакльләр бик аз. Башка заллардагысын әйдәгез, укыгыз. Башка заллардагысын укыйбыз. 18 декабрьдә Сары елга спектакле, 19 декабрьдә Күркә спектакле, 20 декабрьдә Көл спектакле, 20 декабрьдә безнең бу инде Шәрык залында Сөяркә спектакле булачак. Шулай ук Шәрык залында 1001 кичә спектакле булачак. 17 декабрьдә мин монда буталып беттем, чөнки Сеңлекеш спектакле ул нинди залда уйналады? Универсаль залда. Бездә буталырлыкта әлегә, чөнки без менә бу сезонда август, сентябрь, октябрь, ноябрь әле тулысынча 5нче айыбызды гына эшлибез яңа бинада. Инде күпе премьерлар чыкты. Бөтен залда да бер юлы һәм берничә рәттән спектакльләр уйналалар һәм премьерлар чыга. Шулай ук 21 декабрьдә Сөяркә спектакле шулай ук булачак. Зур залны Алмаз абый әйтеп үтте. Көнчыгыш залны Шәрык залын шулай ук әйтеп үттек. Монда бетте бугай. Һәм 22 декабрьдә Алла бирсә безнең татар театрының рәсми рәвештә туган көне. Барызына якынлашып килүче бәйрәм белән һәм шушы мизгелдә мәгез маскаларыгызны кире кайтарам. Кире үзегезнең шын йөзләрегезне кигез. Театр яктылыкка, Татара-татита. яктылыкка нурга илтә. Булды, мин шуны гына җырлыйсың. Киләсе очрашуларга кадәр. Юк инде, ничек бетерәбез инде гадәттә. Ничек башлыйбыз шулай? Камал. Фикер мәйданы.